Сәлем сезләргә, нурлы йөзләргә. Минем исемем Байбулат, сез ТМТV телеканалында. Атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Бу сәгатьтә иң кайнар шоу-бизнес яңалыкларын сөйләрмен. Җырчылар турында санаулы кешеләр генә белгән фактларны ачармын. Кем оста итеп рәсем ясый, кем сәгатьләр буе китап кибетендә йөри, ә кем колхоз председателе булырга хыяллана. Барлык сорауларга җавап алдагы минутларда. Башлап җибәрик. Музыкаль каймакка Арсен Камакаев старт бирә. Җырчы инде берничә ай хит парадта сине очратканга дип моңлара. Әйдәгез бергәләп Арсенның һәм аның гаиләсе катнашындагы җылы клипны тамаша кылыйк. Bir күрүдә сиңа гашык булдым, bir күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Худай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Узган атнада хит парадка Илина исемле җырчы кыз килеп кушылды. Илина Латина Америка биюләре белән мавыга. Берничә ел шушы юнәлештә тырышып көч куя икән. Илинаның тагын бер яраткан шөгыле китаплар җыю. Шулай ук коллекциясында популяр фильм һәм сериаллардан наклейкалар да бар икән. Илина сезнең экраннарда хит парадта өр-яңа клипы белән катнаша.
әлі қияу бақаңда ник мәхәббәт азаплайсың санап мені тұтқанға ник мәхәббәт азаплайсың санап мені тұтқанға әлі юлда әлі мұнда әлі юлдыз тауында әлі юлда әлі мұнда әлі юлдыз тауында махаббатым сені ізлеп ерем яшьлек тауында махаббатым сені ізлеп ерем яшьлек тауында әлі орман әлі бұлақ әлі шешме жырында әлі орман әлі бұлақ әлі шешме жырында шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың турында шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың турында шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың турында шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың турында шешмелерге жырлайым қошылып махаббаттың турында Әлфия Шарипованың да серлелек шлейфін ашып жибәрик. Жыршы қыз буш вақытта кибетті иріге ярата. Таптың сөйлерлік сөз диярге ашықмағыз. Әлфия китаплар кибетіне ғашиқ. Буш вақытында да яңа әдәбият, авторлар белән таныша һәм бір қашанда кибеттен блокнот, көндәлек ише әйберләрсез шықмый. Мұнда язу сузу әсбәпләрен бик ярата икән. Bir ola
Җәмәгать, әйдәгез дуслашыйк. Instagram, ВКонтакте, YouTube, биредә TMTV-га кушылыгыз. Соңгы яңалыклар, тапшыруларның анонс һәм архивлары, викторина, конкурслар күрми, белми калмагыз. Эфирны бик кызыклы тандем белән дәвам итик. 12нче урында Альбина Кармышева белән Зиннур Хисле улым җырын башкаралар. Рәхим итеп карагыз. Туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр ташлап йортымны, читкә киткән бер юлаучы. Тик мең кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Тик мең кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр юлларны ташлап, кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныйман. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, җанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Эфирны яшь җырчы кыз Алинә Әхмәтшина дәвам итә. Алинәнең күңеле тагын бер иҗат төренә мөкиббән. Яшьтән рәсем ясарга ярата. Соңгы елларда музыка, концертлар белән йөреп, рәсем ясарга вакыт бөтенләй калмый. Кыз кабат яраткан хоббима алынасы килә башлады ди. Әлегә Алинә буяулар белән экспериментларын дәвам итә. Күптән түгел генә өендәге диварларны, тәрәзәләрне якты төсләргә буяган. Афәрин, карыйбыз.
Ну красиво же! Yok mu не otur түгел? Suyum da suymayım da özüm yatlarga da vermeyim men Yüreğimde hiç düşünmeyim Suyum da suymayım da men Suyum da suymayım da özüm yatlarga da vermeyim men Emine Zeynep Baba özü de Zeynep Baba nişe halleriniz? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызының һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Suyganimda sirlarim var sirlarim sirlashmayman Sirlarimda sirlashmayman Ko'rishgach indashmayman Хотели снять что-то, спасибо большое тебе, поезд. Если могу поехать, ладно, хорошо, я поеду. Все, пока. O'zaklarni zirlik yor o'zini sezdirmayman O'zini sezdirmayman da o'zimdan bezdirmayman O'zaklarni zirlik yor o'zini sezdirmayman Это мой платье. Ты умеешь галстук завязывать? O'zini sezdirmayman da o'zimdan bezdirmayman Как Алина объясняет про какой-то номер. Такой номер. Yalandırmaya sevmeler yüreğe yansın alle Yüreğe yansın alle Kumurga kalsın alle Uğrılsa da öptürmeymen Özüne alsın alle Özüne alsın alle de Özüme bulsun alle Uğrılsa da öptürmeymen Özüne alsın alle Özüne alsın alle de Özüme bulsun alle Uğrılsa da öptürmeymen Özüne alsın alle Özüne alsın alle de Özüme bulsun alle Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Хит парадның беренче унлыгын Камелия ачып җибәрә. Камелия гжельдан ясалган сыннар ярата. Үзе һәр ялыннан берәр сувенир кыстырып кайтса, якыннары аңа сыннарын бүләк итәләр икән. Тагын бер хоббием бисер белән шигәргә яратам. Үз кулларым белән тудырган сәхнә костюмнарым да байтак. Түбәтәй, калфакларга да бизәкләр чигү белән мавыгам ди Камелия. Җырчы сезнең экраннарда әйтә алмыйм җырын башкара. Карыйбыз.
Музыкаль каймакның 9-нчы урында Ризат белән Зинира Рамазановлар. Ризат авыл хуҗалыгы эшләре белән кызыксына. Ашлыкны ничек утыртырга, җир ничек пешкән булырга тиеш, симәнә культурасы нинди була ала, бодай пешкәннән соң нәрсә чәчәргә ярый, арпамы, бодаймы һәм башка бик күп сораулар Ризатта кызыксыну уята. Бу гына да түгел, элегрәк Ризат колхоз председателе булырга хыяллана. Бәлкем алга таба фермер булып җитәрбез әле дип шаярта. Менә тормыш иптәше җырчы Зинира моторлык индустриясына тартыла. Каш йылкырга, тигезләргә, моторларга ярата икән. Рамазановларны каршы алыйк. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilim ağlarına Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilim ağlarına Soluşun erip Minim utlu kışağımı da Gidersin sinde erip Uberiydim seni canım Şaşı tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilim ağlarına Sırlarımını Aşık dilin anlarına İrininden über idim Sakınası yıkkine Bəğirkeyim canı Beriydim uzak idip Көп тапқыр мінге шақлы Мәңгі ұнтылмаслық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымыны Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Beni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Сигезенче урын хуҗасы үзенчәлекле образлы Әлфинә Әзһәмова. Әлфинә ханым озаклап, бар игътибарын биреп, фильм һәм сериаллар карарга ярата. Бүленмичә ярты шаркын экраннар каршында утыра ала. Тик андый мөмкинчелек елга 2-3 эләксә эләгә. Җырчы өчен беренче урында гаилә һәм иҗат. Әлфинә ханым бар күңел җылысын, вакытын һәм көчен шушы ике юнәлешкә җибәрә икән. Ә без Әлфинә Әзһәмованы җибәрмибез, үзен карыйбыз.
Анардан күзләдем Кара төндә шәүләң абайладым Вак төндә сүндердем шәмнәрем Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Узак көттек без бу очрашуны Алдан белеп булмый бит язмышны Ак төн җиргә канатларын җәйде Ике кайнар йөрәк кавышты Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Ак төннәрдә биргән вәгъдәләрне Кара төндә яңадан кабатлыйм Кара сөрмә торкан ак төнем дип Син генә бит эзләп яраттың Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез өрергә Яраткан җырлар һәм җырчылар белән таныша-таныша 7нче урынга да килеп җиттек. Биредә шибәр җырчы Ирина Сайфуллина. Иринаның бөтен яшерен һәм яшерен булмаган хоббилары да иҗат белән бәйле. Җырчы кыз төрле вакытта, төрле урында рәхәтләнеп җырлый ала. Күңел моңланса, аны берни дә туктата алмый икән. Әйдәгез шушы җырчы сандугачны без дә тыңлыйк. 7нче позиция Ирина Сайфуллина. Кавышуда көтмим, берни өмет итмим, язмыш белән күптән килештем. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешем. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Мәхәббәт үтенемин, үземдә үк
Кайтмый кышлар, язлар җитмей җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Бирер идем соңгы сулышым. Хит парадның 6-нчы баскычына Айдар Тимербаев урнаша. Беренчедән, Айдар әфәнде табигать һәм андагы күренешләре белән кызыксына. Хайваннар дөньясына ише фильмнар карарга ярата икән. Икенчедән, җырчы төзелешкә хирыс. Ремонт вакытында шәхсән үзе катнашырга һәм яңа эшләргә өйрәнергә әзер тора икән. Айдар Тимербаев сезнең өчен җырларга да әзер. Син кайларда җаным исемле җырына төшергән клибын да карыйк. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашым. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син
Син кайларда жаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Музыкаль каймакның 5нче урынын Салават белән Гүзәлем бүлешә. Җырчыларның да без белмәгән яшьләрен хоббилары бар. Салават мәсәлән сәгатьләр җыю белән мавыга. Советлар заманыннан килгән өр-яңа сәгатьләрне сатып алып, үзе кия икән. Салават берничә ел эчендә хайран гына коллекция тупларга да өлгергән. Гүзәлем исә фотоальбомнар ярата. Һәр яңа фотосессиядан соң фотоларны бастыра. Иҗат, гаилә иш альбомнарга җыеп бара икән ул. Салават белән Гүзәлем турында яңа фактлар белдек. Хәзер клипларына күчик. Каршы алыгыз. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Матео, Луис Альберт, Габриэль Фонтана, Педро Салватио Минхандрес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең күңелемә уеп язылган. Үзләп сөяр өчен, җаным дияр өчен, ярый әле җирдә син булган. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым, җаным, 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 җаннашым. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым, җаным, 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 җаннашым. Түгел берәүне дә бары сине генә, яшисейләр килә кадерләп. Күңел бердә туймас, берниләр дә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым, җаным, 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 җаннашым. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым, җаным, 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 җаннашым. Икебезне көткән, түзгән сабыр икән, бәхетебез әнә янәшә. Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык, әйдәле хәерле сәгатьтә. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, Синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым, җаным, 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 җаннашым. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә
Bu ananasını kim alıp geldi? Хит парад бойынша үскә күтәреләбез. 4-нче баскычта бүген җырчы Иркә. Иркә бик җитди рәвештә психология белән мавыга. Һәр ай берәр китап сатып ала. Тышлыгыннан соңгы битенә кадәр бар мәгълүматны зур игътибар белән укып чыга. Кайбер китап экземплярларын кайта-кайта укыганы да бар икән. Кешеләрнең фикерләве, кайбер адымнарының эшләренең аңлатмасы. Гомумән Иркә психологиядә үзен борчыган күп кенә сорауларга җавап таба икән. Иркә эфирыбызны алга таба дәвам итә. Тормыш җилләре җырын башкара сезнең өчен.
Популярлар өчлеген җырчы Илсаф ачып җибәрә. Илсафның сер итеп саклый торган, башкалар белми торган хоббилары юк. Мин аралашуда да, тормышта да бик ачык кеше. Күп очракта эчемдәге тышымда. Әллә нинди яшерен кызыксынуларым да юк диде. Җырчының бу фикерләрен кабул итеп алдык һәм инде алай дип уйламадым җырына төшерелгән клипын да бергәләшеп карыйбыз. Şişmelerinin su tavuşun yaratam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım Olay dip Müterdim uylamadım Yaşağım atur şağım Üterdim uylamadım Su boyunda su eğlene Tulgana kübeklene Dünyası eğlene 18'de 19'da Bar dünyası eğlene Olay dip uylamadım Balay dip uylamadım Olay dip uylamadım Balay dip uylamadım Yaşağım atur şağım Müterdim uylamadım Şakların gel şokların Senin de üter eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olay dip uylamadım Balay dip uylamadım Olay dip uylamadım Üterdim uylamadım Yaşağım
Айдар Рақипов аздан гына җиңүче булмый калды. Бу атнада икенче баскычта урнашты ул. Айдарның яшерен хоббие ул йөзү. Элекке тормышында егет йөзү буенча ярышларда катнашкан, бүләкле урыннарга да лайык булган. Су буенча спорт мастеры исемен дә алган икән. Бүгенге тормышында Айдар Рақипов бары иҗат белән генә янып көеп яши. Җырдан башка үзен күз алдына да китерә алмый. Хит-парадта нинди җыр башкарыр икән? Әйдәгез экраннарга карыйк. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şu oğul bilen şahar arasında. Buna şuna göre ben seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kiliyor için. Bana sana bir iş tapşırım. Davay sen beni başka bir çıkarsın deyip şanam. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Şaşıp Sıyırlasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağanda kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Yağmur yağgan şaqta İniş bulup kile ağasın Var qaygımны, var dünyamны unutup Senin yanğa kile barasın Bары tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen bары senin bilen Bəxitimni kile Yaratasım kile şaşıp Sıyırlasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağında kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Barı tiksin yılmayasın
Абсолют лидер исемен атаганчы барлык катнашучыларны да искә алыйк. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда, янда булганга. Ник мәхәббәт азаплыйсың, санап мине тоткынлар. Бу дөньяның кадерен беләйек. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Үрелсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә, үземә булсын әле. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Серләремне, сөйләргә аларга, берни түгел күзләреңә, гашык телен аларга. Улак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Гомер дигән елга тагын алга. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Син дә гашык мин дә, вәгъдәләшик мәллә җанлашым. Тормыш җилләре исә, як-якка үтә, төртә. Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Бу атнаның җиңүчесе Зәринә Асылкаева. Зәринә турында да кызыклы мәгълүмат таптык. Кыз рәсем ясарга ярата икән. Еш кына буш вакытын мольберт каршында уздыра, пейзаж жанрында эшли. Соңгы вакытта тагын бер хоббием барлыкка килде. Табигатьне фотога төшерергә ярата башладым. Аннары шул фотосурәтне өйдә чыгарам һәм аңа карап рәсем ясыйм дип уртаклашты җырчы. Зәринә Асылкаеваның соңгы яңалыкларын белдек. Эфирны Чәчәкләр җырына төшерелгән клибы белән дәвам итик. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, алларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныма үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, чәчкәгә чәчкәләр сыңарым. Йөрәгең эчесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен.
кирәк. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Гөлләрең сөюен билгесе. Дуслар, җырчылар турында яңа кызыклы фактлар белдек, соңгы яңалыклары белән таныштык. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Минем исемем Байбулат, алдагы очрашуларга кадәр.